Assalamu alaikum, muhterem millettəşlər. Siz Tataristan Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда Татарлар тапшыруы, студияда Илдар Кыямов. Студиябызның бүгенге muhterem кунагы Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының әйдәп баручы актеры, Татарстанның ат казанган артисты Люция Галлямова. Хәерле көн исәнсез. Хәерле көн исәнсез. Люция ханым, сезнең белән күрешүебезгә бик шатбыз. Сезнең юбилей елы ихлас күңелдән тәбриклибез. Һәм әлбәттә дәвамлы рольләр, зал тулы тамашачылар, чәчәкләр, алкышлар юлдаш булсын дип теләп калабыз баштан ук. Менә театр училищесын тәмамлагач та Татар дәүләт филармониясендә 2 ел алып баручы булып эшләгәнсез. Бу минем үземә бик муафик, бик ягын килә торган өлкә, шуңа күрә сорыйсым килә. Шул дәверне искә алыйк әле, кемнәр белән эшләгән идегез? Менә 78 елда театр училищесын бетердем бит инде. Безнең укытучыларыбыз әйтеп китмичә мөмкин түгел аларны. Марсель абый Селимҗанов, Асия апа Хайруллина сәхнә теленнән керде, Шаксанам апа Әсфәндиярова, аннан әле безнең Хаким абый Селимҗанов та укытты. Менә шушы училищены бетергәч безнең ни булды? Распределение була бит инде, тараталар, элек шулай иде. Берсесе Әлмәт театры, икенчесе филармония. Мин инде икенче курсны бетергәч, ансамбль белән, былай артистлар белән алып баручы булып эшләгән идем филармония. Күрше генә бит инде. Анда гел җитешми алып баручылар, мин анда ул вакытта Тохагова чакырган иде. Мин инде Әлмәт ерак бит, Апас районы, Әлмәт каяда, Апас районы кая, Казан кая. Мин инде Казанда якында дип филармониядә калдым. Филармония калдым. Иң беренче мине куйдылар Вафира группасына, Вафира Гызатуллина группасына. Әкәмәт Вафираның шундый чибәр чагы, әле ул Кубадан кайтып төшкән. Халык гыр килә, Әкәмәт инде Әкәмәт. Хәтәр аның ансамбле Себергә алып чыгып киттеләр. Мин инде Яш артист инде басып кына торам, кыюсыз гына инде ул бик ни кеше иде, актив кеше Вафира. Шуның кадәр кирип киттем группаларына, бик гөрләп йөреп кайттык без аннан. Мин аның белән 1 ел эшләдем Вафира белән группада. Шуннан соң Рәшит Сабиров университетта укый. Шуннан Рәшит Сабиров урынына Әлфия Абзалов группасына алып баручы кирәк. Мине Әлфия апага куйдылар. Әлфия апа белән мин бер ничә ай эшләдем икән. Ярты еллардыр пока диплом алды ул, Рәшит шулай итеп Әлфия апа группасына. Шуннан Әлфия Рәшит үзурына кайткачтан Әлфия апа группасына сөйләп китәм әле. Әкәмәт, ул тоже бер шәхес белән, шундый шәхесләр белән эшләдем мин. Бәлки алар белән эшләмәсәм, мин хәзер театрда эшли алмаган булыр идем. Вафира үзенә бер төрле, Әлфия апа үзенә бер төрле. Үзе бер дөнья инде. Бер дөнья инде, бер дөнья. Әлфия апа инде кичкенә кызы Зөлфиягә ошаган дип, ул мине гел люкс гостиницаларда, люксларда гел үзе белән йөртте. Хәзер Нижнекамскида басып торабыз, беренче чыгыш. Аны Әлфия Абзалова бит, Вафира инде без инде араларыбыз ерак түгел бит. Бу инде шундый шәхес Вафирадан соң Әлфия Абзалова калтырап сары күлмәктән шәби кебек басып торам, чәчләр бар салам төшкән, бик рәхмәт тоткан калтырап басып торам. Ул бит инде бик юморный, матур сүзләр теге әйтелергә ярамый торган сүзләр белән мине сәхнәгә тотып чыгарып җибәрде. Нәрсәндә калтырап тотып торасың дип, шулай итеп менә шулай кирип китеп, бик шәп, бик матур эшләдек. Ул Әкәмәт кеше. Анда мин инде шуның кадәр безнең татар халкының кунакчыллыгын шунда аңлап кайттым. Әкәмәт инде каршы алалар, озаталар, шырашабыз. Әкәмәт булды. Аннан соң Рәшит үзурына кайткачтан, аннары лектория бригадасына мине Гали Ильясов, Наҗия Тиркулова, Венера Шәрипова группасына куйдылар. Менә анда тагын шәхесләр. Академик сәнгать. Әкәмәт инде ул Венера апаның сәхнәгә чыгып басулары, сәхнә артында лыштыр-лыштыр йөри, өлкән яшьтә бит инде тоже йөри. Сәхнәгә кирип чыга минең кулларына, бармакларына, аның күзләре менә майланып, менә Әкәмәт инде мин сәхнә артыннан шуларга сакланып карап тора идем. Аннан соң Гали Ильясов, аның тавышы, аның үзенең сәхнәдә тотышы, үзенең битендә бу уртача гына битеннән Әкәмәт. Аннан соң Тиркулова, аның тавышы. Ну халкы бик яман иде, конечно, аралашырга бик авыр иде. Үзенчәлекле шәхесләр. Менә шушы шәхесләр белән эшләү хәзер эшлим инде, эшлим.
Татар эстрадасында хатын-кызларга бөтенләй татарда юк диярлек юмор. Мин изаландым. Татарчадан да тәрҗемә, урысчадан да тәрҗемә итеп карадым, былай да итеп карадым. Юк инде, юк. Тавык бирүче, әзерләп бирүче. Юк, ул вакытта әле юк. Әле хәзер менә язалар. Үзебезнең язара башка да килмәгән менә. Хәзер бит яшьләр яза. Шуннан безнең Рәүф абый Зәйнуллин бар, күчмә театрдан. Ул бер-ике миңа юмористка язды. Шуннан соң ул ф дип сөйли, "Йөрмәм дә Люция, синең урының театрда. Әйдә, мен сөйләшәм, Равил Хәмиш белән, Шигапов белән сөйләшәм, Мансур белән, давай театрга кайт" дип, чынлап та ул мине ризалаштырды. Мин 2 ел ярым эшләгәч, күчмә театрга кайттым. Бу инде 80 елның 9 сентябрь иде. Бу Олимпиада, Мәскәүдә Олимпиада бар. Инде бу мин аны кызык итеп сөйлим. Инде анда бит зарплатада, филармониядә без шәһәрләрдә генә йөрибез. Шул зур артистлар белән йөрдем. Мин бик сирәк авылларда йөрдем филармониядә. Гөл шәһәрләрдә йөрдек без. Шундай зур-зур шәһәрләрдә зур-зур гастрольләр, 40 көн, 50 көн кайтабыз да акчаны инде пачкалап бирәләр. Әле яшәү шартларда уңайрак бит. Люксларда яшәдем бит, шундай зур шәхесләр белән тордым. Хәзер чыгып киттек. Окладны 100 сум оклад. Әкәмәт. Хәзер була бит менә шундай тойга менә кеше күктән төшә, арты белән килеп утыра җиргә. Миндә шушындый ни булды. 2 елдан инде киемнәр дә, ниләр дә шул күчмә кыяфәтенә керде. Гел гастрольләр 24 көн йөрибез, кайтып 3 көн 4 көн ял итәбез инде. Мин инде лектем инде анда эш группа иде инде. Зинфира Падасаева, Мөнирапа Шаһидуллина, Тәүфик абыйлар, Нуртдин как раз килгән иде, Мизелет театрыннан, Нурия Валиева, трибуналга мин инде вудка кирдем. Дания китте дә декретка, трибунал спектакленә, Зина роленә вудка кирдем. Беренче ролем шуннан башланды. Аннан инде Равил Рахимович теге Тумашев, ул охайтып алмады, нишләптер, белмим, минем дә нирәк бит халкы, мин яраклаша белмим. Әзрәк теге нирәк булганмындыр инде, тем более 2 ел ярым филармониядә эшләп килгән, булайрак әйтеп йөрим инде, киемнәр дә ни бит инде. Шуннан ул чыты главный рольләр бирергә уйламады да, Азап Игълаҗев "Шикәрмсин, балымсин" дигән спектакльне алып килде. Бу моны Тәслимә ханымга биргән. Тискәре образ инде. Анда ул безнең сез аны еш бирәсез телевидениедан. Анда апасының егетен тартып ала, менә бу Сәрбиназ дигән героиня. Менә шушы образны Тәслимә юк, мин моны уйнасам аңламаслар дип шушы образны миңа бирделәр. Менә шушы образ мине шушы театр дөньясына алып кирип китте. Шушы образ белән мин күчмәдә танылдым дип әйтәләм. Чөнки базарга чыксам да әнә Сәрбиназ килә, ирләрегезне култыклап тотыгыз, алып китәде. Хатыннар шаярталар иде. Аннары тагын бер ниме иҗатыма юл биргән. Аяз абый мине яратты, мин Аяз абыйны яраттым. Аның теле авыр, аңлайышсызрак тел. Шын татарча инде. Шын татарча тел. Шулай да нидер минем ни булды аның белән бәйләнеш булды. Аннан соң менә Ефәк баблы булбыл кышны атап инде анда Шифан образын миңа бирде. Шушы образны андагы тискәре образ бар, Зинфира апа уйнаган образны 35 елдан соң миңа уйнарга туры килде. Менә шулай туры килә бит менә. Заманалар үзгәргәч. Заманалар үзгәргәч. Ул чакта без сөйләштербез. Менә Люция ханым театр училищесына яңадан кайтыгы әле менә остазлар дигән әбер ул бик мөһим бит кеше. Гомернең бер билгеле өлешенә җиткәч, остазларны да рәхмәт белән искә ала башлый. Шәхсән апаны Марселя ва Сәлимҗан искә алып киттегез. Менә унда ул вакытларны уку чорын искә алыгы әле ничә кирәк бара иде ул дәресләр, өйрәтүләре. Әкәмәт, без инде авылдан килгән балалар бит инде. Без анда күбебез авыл балаларында, безнең берничәсе генә шәһәр балалары иде. Авыл балалары әле җүнләп татарча да белмибез. 17 яшь. Мин инде апалар, абыйлар, 2 туган абыйлар монда булгач иш киләдем, әти алып киләйде. Мин беренче тапкыр әти мине алып килде. Сүнгән йылдызлар спектаклем карарга 5нче класста. Мин хәтта теге иске театрда урынымны хәтерлим, кайсы рәттә утырганымны.
Менә шулай итеп мин театрны белә идем инде. Камал театрын, аннар радио постановкалар бар бит. Ял көне сәгать 2-дә шуларны тыңлыйдыр идем. Җылый-җылый әнкәй эш куша. Эшне бетереп шушы вакытка шуны тыңлап. Аннары менә шушы укытучылардан Асия апа инде безне бик яратты. Татар авылдан килгән балалар Миләүшә иде менә безнең Хаҗиева ул хәзер укытучы булып эшли. Акрафина Васильева, Илгизар Хасанов, Әсхәт Яли ул безнең 3-нче курска гына килеп керде. Символ Гайнетдин ул инде хәзер Уфада тора. Менә шушылай итеп алар җыйдылар. Менә 20 ничә кеше идек без, укып бетердек без 18 кеше. Күп булган бар. 18 кешенең хәзер без ишебез генә театрда эшлибез. Илгизар Хасанов, мин, Әсхәт Хисмәтов Камал театрында. Укытучылар әйбәт булды, маршалар инде ул бер атнага бер генә киләдер, ел силкетеп китәдер ел безне. Безнең белән инде күбрәк Шәхсәнама Пасфәндиярова эшләде. Ул безне яратты, кызлары, балалары кебек күрде инде. Тәмлешкәләр дә пешереп киләдер инде. Бездә барадыр, булышып, анда ашарга барады. Аш бит инде студент. Ашысыбыз килә инде, репетициялар күп, хәрәкәт күп, ритмикасы, бию дәресе тегесе монса дигәндәй. Фатирда торабыз, общежитие юк иде ул вакытта. Ondan sonra Asiya апа инде ул авызыгызны матур иттереп диксиягыз татар театрында диксиягыз дип менә алар өчен татарча матур итеп сөйләргә безнең якта бит әле диалект үләнә, сөйләнә дип сөйлим дип шулай итеп яңадан хәрефләрне татарчалаштырып сөйләргә өйрәтеп бик матур заманнар иде. Мин бик сагынам хәзер, искә алам, без курсташлар белән аралашып торабыз, йөришеп торабыз, башка җирдә эшләсәләр дә очрашып торабыз, Аллага шөкер. Мин бик рәхмәтле укытучыларыма, Аллага шөкер. Җаннада шулай рухларына дуга булып барсын. Амин, шулай булсын. Икенче пландагы иң яхшы хатын-кыз роле буларак сез Тол хатыннар кимәсендәге Кәримә роле өчен урын алгансыз әйме, менә җиңүле урын яулагансыз. Беренче Нәүрүз фестивале 98 ел. 98 елда ул опера театрында булды ул. Бу спектакльне безнең Рәшит Галиевич Загидуллин куйды ул 96 елда. Ул Ирина Грикованың проза әсәре, аны инсценировка Фәим Сиддиков ясады, татарчага әйләндерде ул аны, «Водой пароход». Ул безгә анда образларны да татар исемнәре бирде, мин анда Кәримә образын уйнадым. Менә анда бөтен хатын-кыз, без анда Әләлә, мин, Тәслимә белән Зөләйха бергә уйнадылар, Әлфия белән Зөләйха бергә уйнадылар, Роза апа белән Гөлширә, мин Зинфира апа Дасаева белән. Без инде шул Зинфира апаннар китте, мин үзем генә уйнап калдым. Шушы образ ул менә ничек аңлатырганы? Менә ул минем бәхетсез хатыннар. Бәхетсез хатыннар белән сугышта бер коммуналкада торалар. Алар талашалар да, сугышалар да, ызгышалар да, дуслашалар да һәм бергә. Һәм теге малайны ничек тәрбиялиләр, бала юлдан чыга. Менә берничә дә булмый. Менә баланың әйтәләр бит инде семьядан ни күрә диләр. Менә бу аңлашылмый торганны. Без аңа гаҗәпләнеп инде куйганда Рәшит белән дә сфорлаштык инде. Менә урыс темасырак без аңладык, урысларда, татарларда алай юк түгел. Урыс темасына күбрәк тартылган иде ул. Без аны татарлаштырдык. Безнең белән спорлашучылар да булды. Татарларда булай итмиләр дип, еще как итәләр, еще как. Аны сөйләмибез генә без. Түбәтәй кидерелгән спектакль булды. Түбәтәй кидерелгән спектакль булды. Бу минем инде иҗатымда зур урын алып торган бик матур образым булды. Мин аны хәзергә хәтер сагынам. Ул бик озак барды. Бик матур спектакль булган. Мин ни кызганыч аны күрә алмыйча калдым. Чөнки менә без телгә алып үткән Шәхсәнама Пасфәндиярова да аны мактый иде. Мин дә аның укучысы бит әле. Ләкин менә ни хикмәт күреп калып булмады. Әйдәгез менә без шул спектакльдән бер үзек карабыз әле сезнең монологны. Бигрәкләр дә динни кешесез, Кәримә апа. Шуңа күрә дә Алла сиңа ни бала, ни ир бирмәгән. Ялгыз бит син. Ялгыз! Ялгыз? Ялгыз. Ялгыз. Миндән бик яшьли кешеләр бер картка кияүгә бирделәр. Мин аны ярата алмадым. Ул үзе кешелек яратты. Балабыз туды. Күрсәгез иде ул баланың матурлыгын. Ике бит уртасы пешкән алмадай бирсен.
Балама, Аллаға табыннан кебек табындым. Балаға табынырға ярам екен шул. Ходай Тәғаланың қарғышы түшті өзіне. Балам 3 яшқа қадар келген яшеді. Білсәгіз еді, Алладан нешек ел баруларымды. Баламды алма, мені ал. Баламның не ғынақсы бар. Балам зөріндіп көзлерін ашты. Мойныма сарылды. Жіберме мені әмейді деген сыман қот етіп қышты. Бұл аның соңғы солышы еді. Ұзақламай, ерім өліп кетті. Шәһәргә көшіп кетерге мәжбүр болдым. Бір ғаиләгә нянька болып орнаштым. Олардың балаларында өз қызым кебек қаратып тәрбиеледім. Ә енді бала оқырға кіргеш, менің керек түгілігімді айтып, урамға қуып шығардылар. Көрдім енді, көрдім. Ә қазір түнге қарауылшы болып ішлеймін. Дежурда тұрғанда нелер генә ойламыйсың? Үткән тормыш турында, киләчәк турында, ахыр заман турында, Аллаһ Тәғала турында. Ә син мине ялгыз дисең. Эй, бала! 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 Шулай итеп, хөрмәтле тамашачылар, без Татарстанның атказанган артисты Люция Галямова белән әңгәмәбезне дәвам иттерәбез. Люция ханым, менә нәфис сүз юнәлешеннән нишләп китмәдегез икән дип сорыйсым килә. Чөнки театр шулай бөтен барлыгыгыз белән йотып алдымы, әллә башка сәбәпләре бар име? Менә театрга килгәчтен, хәзер менә теге вакыт белән хәзерге заманны чагыштырам. Әгәр дә хәзерге заман булса, мин әле шул юнәлештә дә эшләгән булыр идем. Параллельно. Ул вакытта андый мөмкинлекләр булмады. Чөнки берничә тапкыр мин концерт белән чыгып та, безне арестовать итеп алып кайттылар анда. Шуның кадәр куркыныч иде ул заманда. Анда йөргән кешеләр йөрде, без йөреш-тергәләдек. Шуңа күрә анар 2 рундыкта утырып булмый дип, мин инде театр юлын сайладым. Мин шигырьләр укырга ярата идем. Теге хәзер инде алар белән бик шөгыльләнмим. Мин хәзер күрәм, шундый осталар килеп чыктылар. Сәхнә осталары, алып баручылар, конференциялар, барыбер хатын-кызлар юк диярлек. Бер-ике генә кызганыч. Менә нишләптер, менә шушы татар дөньясында, менә татарча юмор, хатын-кыз юморы бөтенләй юк диярлек. Шуңа күрә инде мин шушы театр сәнгатен сайладым инде. 2017 елда 8 спектакльдә уйныйм, Аллаһка шөкер дип әйткәнсез, интервью биргәнсез. Менә 22 ел бит инде, хәзер 5 ел узып биткәнме? Бүген ничек? Менә шушы юбилеемны зур итеп үткәрмәвемнең дә сәбәбе, беренчедән пандемия, авырып талдым. Шул сәламәтлеккә дә тәэсир итте буга инде. Менә безнең Наилә абый китте. Наилә абый киткәч, минем 2 зур спектаклем юкка чыкты. Аннан соң Исламия апа китте. Тагын 2 спектаклем, хәтта 3 спектаклем юкка чыкты. Шуннан соң менә шушы 5 ел эчендә мин 2 генә спектакль чыгардым. Берсе Исламия апа яңадан куеп белгереп калдырды. 18 елда син бит минем бер генәнең үз ролен биреп калдырды ул миңа. Ул башта Роза апа иде, аннан үз уйнады. Сулу апа ролен, эпизод ролен ул второй план дип әйтеп булмый, эпизод роль. Аннан соң менә безнең Резида Гарипова койды Карурман. Ул безнең әкияти, шундый мистикала, шундый зур масштабтагы спектакль. Анда инде минем тагын зур ролем түгел. Нишләптер, менә шушы эпизодик рольдә генә калдым. Аннан соң мин уйланып әйтәм, нишләп бу образны үстермәделәр икән дип. Мин героиняның әнисе түгел, сет анасы. Менә шушы образ. Менә шушы
хәзер менә минем элеккеге спектакльләрем, минем хәзер 4 спектакль, бер спектакльдә мин үзем яшем буенча инде туры килмим дип Резида үзе генә уйный хәзер, күрәсем килгән иде спектаклем. Аннан соң менә безнең 25 көнне соңгы тапкыр инде безнең минем туган көнне юбилейымны үткәрмәсем дә, мин туган көнне Өзелгән яфраклар дигән спектакль уйнадык, без аны соңгы тапкыр уйнадык менә. Мин хәзер 4 спектакль, 5 спектаклем калды минем, 5. Булганына кем әйтмешли бәрәкәт бирсен, Алла таба иншалла булыр. Менә Земфира апаны искә алдыгыз. Театрда бит инде шулай ук менә гөрләтеп эшли торган актерларның берсе иде, менә Наил абый, дөрес китә баралар. Менә Земфира апаны искә алыйк әле. Земфира апа безнең театрдан иртә китте ул, 60 яшь тулуга ул. Үзе дә миңа инде әйтеп торды, ул инде соңгы вакытта 8 ел Мәскәүдә яшәде, Мәскәүгә күчеп китте. Иртә китте ул театрдан 60 яшендә, артист өчен 60 яшь, хатын-кыз өчен иртәрәк инде. Иртәрәк китте дә ул, эшләткәндә эшлә Люция, эшләткәндә эшлә дип миңа әйтеп торды. Төрле чаклар була бит инде театрда. Бүген киянеп чыгып китә торган моментлар була инде. Земфира апа кичле актриса иде ул. Ул инде премьер күрсәтәм дип ул шаяртып кына язганым инде ул заявление язды да 60 яшендә китеп барды. Менә ул китеп киткәннән соң 24 ел яшәде. Театрга инде премьерларга йөрде дип әйтә алмыйм инде. Без менә шул ул киткәннән соң бер ничә елдан соң бик тыгыз аралаша башладык. Без инде эшләгәндә төрле чаклар була, чөнки икебезне бер рольгә куйгач, артист бит инде үзең аңлыйсың. Көндәшлектә көчләгә аралар авыр төрле чаклары булды безнең Земфира апа белән. Ул менә эштән киткәч, үзе дә миңа тартылды, безнең характерлар бер булганга мине семине заменяешь телең минеке кебек. Тик тормый дип инде ул миңа гел әйтеп торды, алай итмә, менә мин премьер дип. Менә нәкъ шулай булып чыкты да. Фаразларга ярамый бит. Мин алай шулай булуына карамастан без Земфира апа белән Мәскәүгә китте. Мәскәүдән китте һәр елны миңа, менә 4-5 ел миңа кайтты. Җәйкен инде без авылда, минем туган ягымда, Балтайда торырга яратты, ул берәр айлап торды. Аралашып яшәдек. Менә кызганыч, бу елда кайтырмын инде, прививка ясатам да, бу ел кайтам дип кына сөйләшкән идек. 26 көн, 25 көнне иртән 2 мартта үлеп китте. Кызганычка каршы. Шунда шулай. Инде менә шунысын сорыйсы килә, өлкәннәр роленә күчүләр ничә кирәк? Менә Земфира апа китеп барды дидегез, театрны ташлап. Сез бит әле эшлисез, Аллага шөкер. Һәм бит инде ул яшь барган сайын гел яшьләр уйнап булмый, барыбер әкрен генә күчерәләр. Менә шул әкрен генә шул урта буынга кирип киттем, мин аны сизми дә калдым үзем. Менә кайбер кеше бит күчә алмый, сизми дә калдым. Менә хәзер мин әбиләр роле әле минем жүннәп әбиләр ролен уйнаганым юк. Менә Ислами апаның аны син бит минем бер генә эпизод роле, шул авыл хатыны, әле ул аны әби дип әйтеп булмый. Әле мин көлдерәм дә яшьләргә, Люция апага мөгаен мәйтәм, әбиләрне уйнамыйчан китеп барам, ахырсы мин кыз булып әйтәм. Әле белмим, менә яшь режиссерыбыз килде. Рәшит Галиевич инде ул мине типаж итеп, характерный актриса итеп шулай итеп тотты инде. Мин инде төрле чаклар булды, көләгән чакларым да булды. Берничә ел теге рольсез элеккеге рольләрем. Аннан соң артист өчен бәхеттер дә ул. Менә мин уйнаган спектакльгә 10 елдан ким бармадым. Менә озак бардылар. Мин теге уйнамыйчан утырмадым. Яңа рольләре минем әз булды. Менә шунысы артистка бит яңа әйберләр эшлисе килә. Шушысы кыенрак. Ondan sonra indi Рәшит алмаганда мине Резида алды, Гарипова спектакльләренә, анда бик матур образлар уйнарга туры килде. Хәзер инде менә яшь режиссердан көтәм, әле яшьләр белән эшлиләр, өлкәннәргә белмим, ничек булыр, бирерләрме, юкмы, көтәбез инде. Бирерләр дип уйлыйм, чөнки өлкәннәр уйнарга тиеш. Өлкәннәр уйнарга тиеш тә бит. Хәзер бит заманалар үзгәрә, әллә ниләр. Сезгә иҗади уңышлар телибез, алдагы көннәрдә дә шушындай яңа рольләр, яңа сәхнәләр насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының әйдәп баручы актеры, Татарстанның атказанган артисты Люция Галлямова булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшырубыз тәмам, бергә булыйк, бердәм булыйк.